иң алдынгы механизаторыбыз инде. Бу язын, көзен, кышын бер минутта тик тормый, гел эштә бу. Молодец егет, барысын да булдыра, сваркасын да, тракторында да йөри. Нәрсә кушсаң, шуны эшли ул. Намус белән башкара. Ай йоклата аны, таң уята аны, һәм уйлата уйның матурын. Таңда йөгерә, йөгерә, эшкә бара Зөһрә, юк биредә аңа ятурын. Ла-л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 а, юк биредә аңа ятурын. Ак халатын киеп, сөенеп һәм сөеп, сыерларын сава чибәркәй. Уйный, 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 ак тамчылар ургып, күбекләнеп тула җиләккәй. Ла-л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 а, күбекләнеп тула җиләккәй. Чиләге дә ап-ак, беләге дә ап-ак, теләге дә ак сөт шикелле. Инде сыер авылда башлауга инде без сыерларны кыз бар безнең, шунда кертәбез инде әзерләргә бозауларны, сыерларны. И бозау уялмаса инде врачларга әйтәбез, әгәр дә инде авыррак бозау алса, үзебез булышабыз. И анасы ялаган дәвердә анасы ялый инде бозауларга, анасын ялаган дәвердә шул 20 минут эчендә 6 литр угыз эчертәбез инде. Әкренләп, инде. Анасына су эчертәбез, 5 чиләк су инде, аннары дару каптырабыз. Аннан соң инде сушилкага куябыз бозауны. Шушында менә сушилкада торалар инде бозаулар. И шунда кипкәчтен бозауларны инде менә чистарган, жуылган клеткаларга урнаштырып барабыз. Һәрберсен. И болар инде сөт 6 литр сөт эчәләр инде көнгә, и 2 мәртәбә су эчәләр. Слабыйрак булса инде 10 көн тотабыз да, бозауларны төшерәбез аска. Төяп. Атка төяп инде. И кызларга тапшырабыз инде. Аналарын инде кайсын 5 көн савабыз инде, кайсын 10 көн савабыз, кайсы инде слабыйрак булса инде 13 көндә тора инде. Аналары менә монда торалар, ул ана сөтен эчәләр инде. Бозаулар үзләре ана сөт. Мин монда инде үземнең сменщигем Гөлнур белән эшлим инде. Минем күршем дә инде ул, без монда бик дуслар инде. Бик дус, тату эшлибез инде без аның белән. Бүгенге көндә безнең инде монда родильныйда 30-га якын сыер инде. Ну, аның инде күбесе көн торгач, 3 көн торгач кереп бара инде. Без ел дәверендә инде 625 бозау алдык. Быел инде 700-дән ничә 40-ны Алла бирсә исәпләп торабыз. Шул, менә 25 литр сөт савабыз инде хәзер.